Дөньяда тылсым һәм әфсен юк дип уйласагыз, сез бик ялгышасыз. Җыр ул әфсен. Шул әфсенне әйткәндә кешене куандырып, елатып, биетеп, уйландырып, теләсә нәрсә эшләтеп була. Музыкантлар тылсымчылар. Шундый сәер. Мин сөйлим һәм һава вибрацияләре булдырам. Минем тавышым кечкенә электроннар булып проводлардан күчә һәм тагын да көчлерәк яңгырый ала. Мине барысы да ишетсен өчен. Шундый сәер. Ни өчен кайбер тавышлар безгә ошый, ә кайберләре юк? Күңелгә ятышлы булсын һәм матур яңгырасын өчен тавышларның бер-берсе артыннан килү тәртибен ничек билгеләргә? Бу чын тылсым. Каен язып